Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz bugünkü derste urazat tutuşunun edepleri turunda söyleşirbiz. Urazat tutuşu özünde nindi edepler buldurga tiyiş. Eğer de o özünün tutkan urazaları kabuldan bulurların tilese. Bu bizning indi alda сөйләп киткәннәргә дә әзрәк өстәмә була инде. Без бит инде алган идек, ураза тоту барча гөнаһлардан тыелу дип тә. Бу әзрәк шуңа өстәмә дәрес булачак инде. Ураза тотушы әдәпләре икегә бүленә. Берсе мәҗбүри рәвештә үзендә булдырырга тиешле әдәпләр. Икенчесе мустахаб. Yani hayırlı buldursa indi savaplı, ecirli bula. Buldurmasa günahı bulmay. Әмінә birinci tür biz en başta öğrenecek biz özünde buldurga tiyişli mecburi edepler eğer de bu edeplerde o ütemiyken o günahlı bulacak indi. Birincisi uraza tutuşu ul saklanırga tiyiş нәрседән ялганнан. Ялган. Bu bizning urazа tutgan vaqtda gına түгел, гомумән мусульман кешесе инде ялганнан ерак булырга тиешле. Чөнки мусульман кешесе Аллаһка ышанган, кыямәт көненә инанган кеше берничек тә инде мусульманнарны һәм башка кешеләрне ялганлый алмый. Чөнки ул белә Аллаһ Тәгалә моны күреп тора, ишетеп тора. Кыямәт көнендә шушы ялганы өчен җавап тотасы була. Ураза тоткан кеше уразасына зыян килмәсен өчен, уразасы кабул булсын өчен, камил булсын өчен, әҗерле булсын өчен бигрәк тә кайгыртырга тиеш шушы гунахтан ерак булу турында. Һәм әле ялганның тагын да куркынычы бар, ул да булса дин исеменнән сөйләү, Аллаһ исеменнән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи исеменнән сөйләү. Ничек итеп Аллаһ исеменнән ялганлау? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә харам кылган әйберне син халал дисең икән, яки киресенчә Аллаһ субханаһу ва тааля халал әйберне син харам дисең икән, син Аллаһ исеменнән ялганлаган буласың. Шуңа күрә менә динебездә гыйлемсез төрле хөкемнәр, төрле анда вагазлар, насихатлар кылырга ярамый. Безнең сөйләгән вагазлар да, сөйләгән насихатлар да, әйткән хөкемнәр дә алар бөтенесе дәлилгә Аллаһ Тәгаләнең аятларына яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләренә нигезләнгән булырга тиеш. Менә дәлил итеп Нәхл сүрәсенең 116 һәм 107 аятларын китерәсе килә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ла тaqulu лима тасифу алсинатукумул казиба хада халалу ва хада хараму литафтару аля Аллаһи казиб. Иннал лазина яфтаруна аля Аллаһи казиба ла юфлихун. Матаун qalilun wa lahum azabun alim" ди. Якынча татар теленә мәгънәсен күчергәндә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Уйлап чыгарылган ялганга таян телегез белән бу халал, бусы харам дип әйтсәгез ди, Аллаһка каршы ялган сөйләгән булырсыз ди. Ягъни Аллаһка яла яккан булырсыз ди. Аллаһка карата ялган уйдырмалар сөйләүчеләр бәхеткә ирешә алмас ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм 107 аятта нәрсә ди? Алар өчен җыйган байлыклары да ди бик аз файда бирер ди. Ахирәттә ди аларга ди шушы кешеләргә каты җәза әзерләнгән ди. Менә бу аят инде күрсәтә нәрсә ди? Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә исеменнән сөйлибез икән, халалны харамга чыгарып, харамны халалга чыгарып, бу мөмкин дә күп бит шундыйлар. Аллаһ Тәгалә аерым ачык әйтә Куръанда турыдан-туры менә бу гөнаһ харам дип. Кайберәүләр инде нишлиләр? Раб бу мөмкиндә инде ярый инде ул дип, шунсыз яшәп булмый дип инде халалга чыгаралар. Моннан сакланырга кирәк. Һәм шулай ук кайбер вакыт Пәйгамбәр шулай әйтте бит, менә бер хадистә килә бит дип сөйләргә яратабыз. Хаклыкта Пәйгамбәр гомумән ул сүзне әйтмәгән. Бу хадис, мәсәлән, безнең бит хадислар бүленә сахих бар, безнең хасан дәрәҗәсендә хадис бар, безнең даиф хадис бар, безнең анда мауду, уйланып чыгарган хадис бар.
Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтмәгән, әмма кешеләр үзләренә уйлап чыгарган яки берәр изге гамәлне инде тагын да кешеләрне кызыктырып җибәрер өчен яхшы ният белән, әмма ләкин ул барыбер уйлап чыгарылган хадис. Кайберсе инде дин дошманнары уйлап чыгарылган, дингә каршы. Пәйгамбәрбез әйтте менә шулай дип. Хаклыкта уйлап чыгарылган мавду. Менә кеше әгәр дә менә Пәйгамбәр әйтмәгән хадисне әйтте дип әйтә икән, бу шулай ук үзенә бик зур җаваплылык ала һәм кыямәт көне баргач Аллаһ каршында бик каты җәзага тартылачак. Моңа дәлил булып тора. Менә Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән хадис, Пәйгамбәр әйтте, нәрсә диде? Мен кәзәбә алейя мутааммидан, кем миңа мин әйтмәгән сүзне әйтте дип ялганласа дип белә торып, фәльятабаввау мa'aduhu минан нар, үз урынында җәһәннәмдә әзерләсен ди. Бу бик куркыныч. Бик куркыныч. Менә без әйтәбез, шуңа күрә хадис дип кенә әле хадис була алмый. Безгә башта ул хадисны әйткәнче белергә кирәк. Ул сахих җыентыклар хадис җыентыгында киләме ул Бухари, Муслим, яки инде башка Насаи, Ибн Маҗа һәм Тирмизи, Ибн Хиббан, Байхақи, Муснад, Имам Ахмад җыентыгында киләме? Һәм шушы җыентыкларда килгәндә дә галимнәр шунда килгән хадискә нинди хөкем чыгардылар, хадис мухаддислар, сахих диделәрме, хасан диделәрме, яки заиф диделәрме? Шуңа күрә башта әйткәнче безгә белергә, сорарга, белешергә кирәк. Һәм гомумән, Бухари һәм Муслим җыентыгында Пәйгамбәр саллаллаһу ялганнан безне тыйды, кисәтте, ярак булырга кушты. Иякум вал кәзиб. Ялганнан ерак булыгыз, ялганламагыз диде. Фа иннал кәзибә яһди иләл фуҗур. Дөреслеккә ди, ялганды, ул бузыклыкка ди, начарлыкка, әшәкелеккә илтә ди. Ва иннал фуҗур, шушы бузыклык, начарлык, яһди илән нар, ул җәһәннәмгә илтә ди. Ва ла язалу ар-раҗул якзибу ва ятахарра кәзибә хәтта юктаб инда Аллаһ кәззабан ди. Кеше шуңа күп ялганнар ди. Инде үз ялганлаганын да аңлап бетермәс, шуңа күп ялганнар ди, хәтта ди Аллаһ каршында ди ялганчы дип язылып куер ди шушы кеше. Шуңа күрә менә иң беренче без нинди әдәп булдырырга тиешбез? Дөресен генә сөйләү, ялганнан ерак булу. Әгәр дә без уразабызга зыян китерүне теләмәсәк, уразабыз камил әҗерле булуын без өмет итсәк. Икенче, нәрсәдән без сакланырга тиешбез? Ул инде киң таралганы, моннан саклану бик авыр. Инде кеше батты моңа, хәләл дип уйлыйбыз, кайбер вакытта онытылып, үзебез дә сөйләп җибәрәбез. Аллаһ Тәгалә инде искә төшереп, тыелырга язсын бу гынахтан инде. Ул гайбәт. Ягъни ураза тоткан кеше нинди әдәп булдырырга тиеш үзендә? Гайбәт сөйләүдән ерак булу. Әгәр дә гайбәт сөйли башлый икән, димәк, моның уразасына зыян килә. Уразасының әҗере кими. Гайбәт Пәйгамбәр саллаллаһу сорагач, нәрсә ул гайбәт дип, Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә диде? Муслим җыентыгында килә торган сахих хадистә, "Хия зикру ахака бима якрах." Кардәшенә ошамаган нәрсәне ди, аның турында сөйләү ди. Мәсәлән, синең кардәшең үзе югында сөйлисең икән, ул шундый дип. Һәм шулай дип сөйләп утыруы шушы кардәшең ишетсә аңа ошамый икән, димәк, без гайбәт сөйләгән булабыз. Пәйгамбәр саллаллаһу сорадылар. Кыйла афарайта ин кана фи ахи ма aqul. Әгәр дә кардәшемдә шушы сөйләгәне бер чынлап торып булса ди, кайбер вакытта бит хакыйкатьне сөйлисең, үзеңнән уйлап чыгарып сөйләмисең бит. Чынлап та ул кешедә булган сыйфатны, гамәлне сөйлисең. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте: "Ва ин кана фиһи ма тaqul фақад игтабтахти." Әгәр дә чынлап торганда булды икән, син гайбәт сөйләгән булдың ди. "Ва ин лам якун фиһи ма тaqul фақад бахатта." Әгәр дә анда булмаганны сөйләсәң, син бухтан кылдың ди. Бухтан кылу, әгәр дә син анда булмаган сыйфатны, анда булмаган гамәлне, эшне уйлап чыгарып сөйлисең икән, син бу кардәш турында бухтан уйлап чыгарып сөйләгән буласың. Бухтан тагын да куркынычрак. Чөнки тегесе бит булганны сөйлисең, бухтан гомумән уйлап чыгарып сөйләгән әйбер була. Әйе, анда галимнәр инде, менә Имам ан-Науи бит инде үзенең шушы
Изгеләр бакчасында Рияду Салихин китабында шушы гайбәт бүлегендә сөйләп китә, кайсы чиракта гайбәт рөхсәт ителгән дип, уланда 6 чиракны рөхсәт итә, гайбәт кайчан сөйләргә ярый. Ул әгәр дә инде бер кеше мәсәлән аферист, ялганчы, кешеләрне алдалап малларын үзләштерә икән, аның начарлыгыннан саклап калыр өчен кешене кисәтергә була. Чөнки берәр начар кеше бар икән, мәкерлекләр кылып йөри икән, шундый хәйләкәр икән, аның начарлыгыннан, зөлемлегеннән, явызлыгыннан саклар өчен ул гайбәт булса да, бу рөхсәт ителгән гайбәт. Чөнки кешене син аның зыяныннан саклап каласың. Икенчесе, берәр кыз кияүгә чыгарга теләсә, яки егет өйләнергә теләсә, синнән килеп сорыйлар икән, аның әти-әнисеме, туганнарыма менә ул кеше турында нәрсә әйтә аласың дип. Бу вакытта шулай ук гайбәт булса да, бу рөхсәт ителгән гайбәт. Ни өчен? Чөнки кеше олы тормышка чыкмакчы була, сиңа ярый бөтен аның турында хаклыгын, бөтен сыйфатын сөйләп бирергә. Өченче чиратта инде әгәр дә кеше мәхкәмәгә, мәсәлән, казыйга барса, казый нитсә ул кеше турында сөйләп бирәле дип, бер хөкем чыгарасы булса, аңа ярый инде ул кеше турында тулысынча инде чыгарып бирергә, сөйләп бирергә инде. Һәм шулай гайбәт сөйләнү калганын инде укып белерсез. Изгеләр бакчасын Имам ан-Навуиннан табып, Рияду Салихин калган 3 төрен инде, 3 төрен сөйләдек, 3 төрен үзегез кызык булса китаптан ачып, эзләп, табып карарсыз. Һәм гайбәт сөйләү, Пәйгамбер Аллаһ Субханаһу ва Тааля Хуҗурат сүрәсенең 12-нче аятында үләксә ашау белән чагыштырды. Без беребез дә үләксә ашый алмыйбыз икән, борынны тотабыз, безгә бик шундый русча әйтсәк противный бит инде, шулай бит, бик макрух. Һәм Куръанда да Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә Хуҗурат сүрәсендә «Вәлә ягътаб баъдукум баъда» ди, бер-берегезнең гайбәтен сөйләмәгез ди. «Айюхиббу ахадукум айякула лахма ахиһи мәйтән факарихтумух» ди. Берәрегез ди, менә кардәшенең ди мәйет үләксә итен ашарыймы ди. Сез бит инде аны ди, тегени макрух кылып шундый нитеп битләрегезне, үзләрегезне җыерып кысып кына ди, нитерегез ди. Шулай бит инде, ул сезгә ди противный ди, сезгә ди, шундый сөйкемсез, яхшы әйбер түгел ди. Һәм әле шунысы бар, менә Абу Давуд җыентында килә торган хәдистә без бит инде беләбез, Исра ва Ми'раҗ кичәсен шулай бит Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям 7 каткә күтәрелгәч, аңа бит инде җәннәтне һәм җәһәннәмне күрсәттеләр. Анда кайбер җәһәннәмдә газапланган кешеләрне күрсәттеләр. Һәм бер вакыт Пәйгамбер саллаллаһу күрә шунда, менә бакыр тырнаклар белән кешенең йөзен тырнап утырганнарын, күкрәкләрен, битен тырнап, шуқып утырганнар шушы тырнак белән. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу сорады Җибрилдән: "Мен хаула я Җибрил?" Я Җибрил, кемнәр алар ди? "Хаула аллазина якулуна лухумун нас ва яқауна фи арадихим." Булар ди, дөнья вакытта ди кешенең үләксәсен, мәетен ашаган кешеләр ди. Һәм кешенең ди намусын пычратып йөргән кешеләр ди. Менә аларга шушындый ди газап әзерләгән ди. Һәм өченче без нәрсә булдырырга тиешбез үзебездә ураза тотучы нинди әдәпне? Ул булса нәмимедән саклану. Нәрсә ул нәмиме? Кеше арасын бозып йөрү. Мәсәлән, бу кеше барада фәлән синең турында шулай-шулай сөйләде. Һәм икенче шушы кешегә бара, шул кешегә синең турында шул кеше шулай-шулай сөйләде ди. Һәм шушы ике кешене дошманлаштыра, талаштыра, сугыштыра. Менә бу була нәмиме. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдистә: "Ла ядхулул җанната наммам" ди. Җәннәткә ди наммам, шушы кеше арасын бозучы, нәмиме сөйләүче ди, җәннәткә кермәс диде. Һәм бер вакыт Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдистә зиратта ике каберлек арасыннан бара Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм туктый да әйтә: "Иннахума", шушы ике кабер арасыннан барганда ике кабер арасына туктый да әйтә: "Иннахума ла ю'аззибани ма ю'аззибани фи кабир" ди. Дөрестлектә ди ике кеше газаплана ди. Ике кабер янында. Әмма алар бик зур өчен, бик шундый зур әйбер өчен газапланмый ди. Әмма хадухума факана ла ястанзах мин ал-баул ди. Аның берсе ди, шушы йомышын үтәгәч инде бәдрәфтә олы яки кеше чистарынмый торган булганды, пакланмый торган булган. Без бит инде беләбез, ислам диненең чисталыгы
Паклыгы нәрсәдә? Әгәр дә ул йомыш үтәде икән, зур яки кеше ул су белән пакланырга тиеш, чистарынырга тиеш. Шушы нәҗес ләкмәсен өчен тәненә дә, киеменә дә. Әгәр дә шулай пакланмый икән, аңа кабердә газап әзерләнгән. Шуңа күрә менә без кичкенәдән балаларыбызны да, анакларыбызны өйрәтергә тиешлебез, әгәр дә аларның кабердә газапланып ятуларын теләмәсәк. Һәм инде беренче чиратта үзебездә. Әгәр дә йомышны үтәде икән, пакланыйк су белән. Су булмаса инде анда кагаз белән, анда салфеткалар белән, әмма нинди генә йомыш үтәмик, без чистарынырга, пакланырга тиеш. Чөнки дин иң беренче чиратта чисталыкка, паклыкка өнди. Әгәр дә числанмасак инде, кабердә безне газап көтә. Аллаһ Тәгалә барчабызны имин кылсын. Һәм икенчесе ди, "Вамма ахир факана ямши бин-намима." Икенчесе ди, ни өчен газапланады? Кеше арасын бозып йөргән өчен. Намима. Кеше арасын бозган өчен ди. Һәм дүртенче әдәп, нәрсәдән без сакланырга тиешбез, нинди әдәп булдырырга тиеш? Без алдалаудан, караклыктан, хыянат кылудан ерак булырга тиеш. Бигрәк тә алдалау инде ул күбрәк сәүдәдә була. Менә без бит инде кичәдә дәрестә алган бит инде Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан җирләре ул мәчет булган җир һәм иң сөймәгән, яратмаган җире базар күп булган җир. Базарда нәрсә дидек? Алдалаулар күп. Кешене алдалыйлар. Шулай бит. Менә сәүдәдә дә алдау күп. Ничек итеп үлчәүгә куя ул 5 кило бәрәңге яки кыяр. Әмма сата 7 кило итеп, шулай бит арттырып. Син түлисен 7 кило кыяр, помидор, бәрәңге алган кебек. Хакыйкатьтә анда 5 кенә кило. Акчасын алды 7 кило өчен. Сен бит инде 2 килога алдалады. Хыянат кылды. Үз эшенә тугры булмады. Шулай бит. Һәм әле Мутаффифин сүрәсендә дә әйтә Аллаһ Тәгалә: "Вайлулли кулли мутаффифин." Һәрбер үлчәүдә алдалаучыга ди, хәсрәт ди, кайгы ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтте: "Мен гашша фалайса минна." Кем алдалый ди, ул ди бездән түгел ди. Менә мусульман кеше бигрәк тә, әгәр дә без кибеттә эшлибез икән, ураза тотабыз икән, ураза тотмаганда да инде, әмма уразабызга зыян килмәс өчен без бигрәк тә сакланырга тиешбез алдалаудан, үзебезнең эшебезгә хыянат кылудан. Шуңа күрә алдалап, сату, сәүдә кылу ул кәсебебезгә, малыбызга бәрәкәт бирмәячәк. Бу бик пычрак кәсепнең бер төре. Һәм бу харам кәсеп. Әгәр дә без кешене алдалап, хыянат кылып, шулай итеп хаксызга малын үзләштереп кергән кәсеп була икән. Күрәмнә без ураза тотканда уразабызга зыян китермәс өчен шушы кагыйдәләрне, шушы әдәпләрне кулланырга тиешбез. Һәм тагын бер искә төшерәм инде. Без аны бик күп сөйләдек. Һәм аны сөйләргә кирәк, һәр вакыт истә төшереп торырга. Аллаһы Тәгаләгә безнең ач торулар кирәкми. Аллаһы Тәгаләгә безнең барча гынахлардан тыелу кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит инде Бухари җыентыгында килгән хәдистә. Нәрсә диде? "Ман лаб яда каула зури вал амалу бихи вал җахил, фалайса Аллаһ хаҗатун фи ан ядъа та'амаһу ва шарабаһу." ди. Аллаһы Тәгаләгә ди, әгәр дә сез ашау, Аллаһ Тәгаләгә ди, сезнең ди бузык, начар сүз калдыруларыгыз ди, гынаһлы гамәл кылуларыгызны ди калдырмасагыз ди, бузык сүз, начар сүзләр сөйләү ди, гынаһлы эшләр эшләүегезне калдырмасагыз ди, сезнең ашау ишүдән тыелу кирәкми аңа ди. Аннары бит Җабир радиллаһу анһу әйткән бит, әгәр дә ди ураза тотсаң ди, синең колагыңда, күзеңдә, телеңдә ди, нәрсәдән, ялганнан ди, күршеңә зыян салудан ди, һәм инде башка кешеләргә начарлык кылудан ди, бар тәнендә ди, ураза тотсын, тыелсын ди. Шуңа күрә менә безнең уразабыз саклансын өчен менә шушы мәҗбүри, шушы әдәпләрне без үзебездә булдырырга тиешбез. Менә бу мәҗбүри әдәпләр булды. Шуны эшләмәсәк, без гынаһлы булабыз һәм уразабызга бик каты зыян килә. Уразабыз нишләячәк? Савапсыз булачак.
Һәм икенче төре мустахаб, ягъни желательный инде. Эшләү хәерле булган. Эшләмәсәк инде гынахы булмый торган гамәлләр. Ураза тотканда шундый әле әдәпләр дә бар. Беренчесе инде ул сәхәр ашау. Ураза тотучы аңа хәерле сәхәр ашау. Ягъни менә сәхәр тамам дигән вакытка без ашап эчеп куйсак хәерле була. Әйе, кайбер кешеләр бу нигә гамәлгә бик салкын карый. Кайбер кешеләр әйтә, мин кичтән мәчеттән кайтам да таравихтан, әйбәтләп плотненько гына ашап куям да ди. Иртәнге намазга гына торып, иртәнге намазны укып, аннары тагын ятам ди. Сәхәр ашап тормыйм ди, шул миңа җитә ди. Әмма бу бик зур әҗердән, бик зур бәрәкәттән үзен мәхрүм итә. Ни өчен? Чөнки сәхәрдә беренчедән савап бар. Ни өчен? Чөнки без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен үтибез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Сәхәр ашагыз диде. Тәсәхәру ди, сәхәр ашагыз ди. Пәйгамбәр әмер итте икән, аның сөннәтен үтәдек икән, димәк безгә әҗер савап каралган. Безнең уразабыз камиллерәк, саваплырак, хәерлерәк булачак сәхәр ашамаган кешенекенә караганда. Фәин икенче нәрсәсе бар фазиләте? Бәрәкәт. Фәиннә фи сухури бәрәкә диде. Дөрестлектә ди, сәхәрдә бәрәкәт бар диде. Бухари һәм Муслим җинтында килә торган хәдистә. Димәк, шушы ашаган ризык безгә көч-куәт бирәчәк, уразаны тотып чыгарга. Нашат бирәчәк. Нашат нәрсә ул? Үзенә бер этәргеч мотивация шушы уразаны тагын да тотырга, күбрәк зикр кылырга, күбрәк изгелек кылырга, күбрәк гыйбадәт кылырга. Әгәр дә менә ул бит сизелә бездә дә, әгәр дә сәхәр ашамасак, ул көн ничектер әзрәк кенә ялкаурак үтә, шулай бит. Көч әзрәк була, бик артык селкенәсең килми. Ә сәхәр ашаган көне киресенчә энергия, шундый көч сизәбез. Күбрәк Кур'ан укыйсы килә, күбрәк менән изгелек кыласы килә. Шуңа күрә аның ние бар? Бик зур бәрәкәте, хәерлелеге. Һәм өченчесе нәрсә фазиләте? Без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм фаслу ма бәйнә сиямана ва сиям әһлил китаб әкләтү сәхәр диде. Китап әһелләре белән безнең аерма ди. Шушы ураза тотканда инде сәхәр ашау ди. Ягъни без аерабыз, күрсәтәбез, без китап әһелләреннән түгел, әмма безнең инде уразабызның аермасы нәрсәдә? Шушы сәхәр ашауда инде. Һәм тагын бер әле сәхәр ашауның аерым бер фазиләте бар. Тагын да сәхәребезне савапландыра алабыз. Ул нәрсә? Сәхәр вакытында нинди генә ризык ашасак та берничә финник, хөрмә кабып кую, тәмер. Шулай эшлибез икән, ботка ашасаң да, аш ашасаң да иман, да творог ашасаң, чәй ичеп куйдым, нинди генә ризык ашасаң да, менә берничә генә хөрмә финник кабып куйды икән, безнең сәхәр бәрәкәтлерәк, хәерлерәк, саваплырак булачак. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, нәрсә диде? Ни'ма сахурул му'минат тамр. Мөмин мусульманның иң хәерле ашалган сәхәре ди, ул шушы финник ашаган сәхәр ди. Бу безнең инде хәсән дәрәҗәсендәге килгән, Абу Дауд җыентыга килгән хәдис. Шуңа күрә, менә без әгәр дә шушы сәхәрдә инде ният кылабыз икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтен үтим дип, аңа иярәм, үрнәк алам дип, шушы сәхәр дә гыйбадәтнең бер төре дип, шуның белән көч җыям, тагын да тақваланам дип инде Аллаһ Тәгалә безгә әҗерләр бирәчәк. Шуңа күрә безгә инде шушы сәхәрне калдырмаска кирәк, тырышырга кирәк. Бу безнең бер ураза тотучының бер әдәбе булып тора. Икенче хәерле сөннәт әдәп булып тора инде ураза тотучының. Ул да булса, ифтар кылганда, авыз ачканда, шул ук финник белән, хөрмә белән инде авыз ачу. Әгәр дә без шулай эшлибез икән, безнең шулай уразабыз саваплырак, камиллерәк, дәрәҗәлерәк инде булачак. Чөнки сөннәтне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең эшләгән гамәлләрен күбрәк эшләгән саен,
безнең гыйбадәтебез, шушы уразабыз камилрәк, саваплырак, әҗерлерәк була. Әзрәк эшләгән саен инде савабы әзрәк була. Әйе, бездә инде таралган туз белән авыз ачганда, йөзем белән авыз ачганда, шундай әйберләр бар. Әйе, авыз ачырга була булар белән. Но әҗере әзрәк булачак. Biz bit менә нишләптер акча эшләгәндә бик каты борчылабыз, күбрәк акча эшләсен, акча керсен дип. Бердә әз акча эшләүне теләмибез. Әмма нишләп соң без менә шушындый гыйбадәттә салкын карыйбыз савап эшләүгә. Шулык менә авыз ачырга мөмкинчелек бар сайлау. Хөрмә менә финник алып була. Без нишләптер йөзем алабыз. Әйе, йөзем белән ачырга да дөрес. Берсе дә инкар итми. Уразаң да дөрес, авыз ач. Әмма бит саваплырак. Безгә мөмкинчелек сайлау мөмкинчелеге куелды икән, акча эшләү шулык бер үк эш, бернинди дә көч түгелме артыгы. Әмма монда 30 мең зарплата, монсында инде 15 кенә мең зарплата, или 20 мең. Без бит бер үк эш булса 30 меңлекне сайлыйбыз. Ә нишләп соң без менә шушындый гыйбадәттә салкын карыйбыз? Ал син хөрмәне, ач син хөрмә белән авызыңны, финник белән. Син бит саваплырак була. Һәм менә Әнес радıyallahu anhu Пәйгамбер саллаллаһу шушы авыз ачуын ифтарын сүрәтләгәндә ул 3 төрле дәрәҗәгә куйган авыз ачуны. Кәнә нәби саллаллаһу юфтиру кабл ан юсалли аля рутубат. Пәйгамбер саллаллаһу намаз укыганчы, акшам намаз укыганчы шушы кояш баю белән вакыт керү белән инде ифтар кылай иде. Иң беренчесе ди, иң беренче урынга куя ди рутаб. Рутаб нәрсә ул? Менә яңа гына өлгергән хөрмә, финник. Әйе, безнең җирдә инде андый юк. Шуңа күрә безнең инде беренче һәм икенче урынга куяды. Фәин лам такун рутубат фатамарат. Әгәр дә инде шушы рутуб, әле генә өлгергән хөрмә финник булмаса да, ул тәмер, хөрмә белән. Бездә менә саталар бит кибеттә хөрмәләр, финниклар. Менә шул фикер инде шуның белән авыз ача иде. Әгәр дә инде шушы хөрмә, шушы финниктә булмаса, фәин лам такун тамарат хаса хасават минал ма. Әгәр дә булмаса да инде берничә йотым су белән дә авыз ача иде. Димәк, безнең инде рутуб булмагач, безнең иң беренче урынга шушы финник, кибеттә сатыла торган финник беренче урында тора. Әгәр дә финник булмый икән, тапмадык икән, су. Ягъни менә шушы ике иң саваплы әйбер булып тора безнең авыз ачканда. Хөрмә белән ачсак, тагын да саваплырак була, әҗерлерәк. Хөрмә булмаса инде савабы нәрсә белән? Су белән инде. Әгәр дә инде финник та юк, су да юк икән, нәрсә табасың шуның белән авыз ачырга ярый. Йөзем белән дә, ипи белән дә, чәй белән дә, банан белән дә инде. Әгәр бер нәрсә дә юк икән сәфәрдә, ният кылырга кирәк, уразаны тотып бетердем дип авыз ачам дип инде. Чөнки вакыт керү белән ул шулай ук сөннәт булып тора, әдәп булып тора авыз ачуны. Авыз ачуны ашыгырга кирәк. Авыз ачуны ифтар кылуны ашыгу шулай ук сөннәтләрдән булып тора. Менә бу безнең инде шулай ук нидән? Һәм әле тагын бер уразатны әдәбе диек инде, уразат төшө нишләргә тиеш, ул күбрәк менә шушы зикр кылу белән, дуга кылу белән мәшгуль булырга тиеш. Һәм бигрәк тә менә дугага мөрәҗәгать итәсе, аерым игътибар юнәлтәсе килә, менә ураза тотучының дугасы кире кагылмый. Шуңа күрә уразада булганда күбрәк тырышып дуга кылырга. Чөнки Ибн Хузайм, Хиббан җыентында килә торган хадистә, шулай Муснад Имам Ахмад, Тирмизи җыентында да килә инде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Сәләсәлә турад дәгъватухум", 3 кешенең дугасы кире кагылмый диде. Кемнәрне? Ас-саиму хәтта юфтир. Ифтар кылганчы ди, ураза тотучының дугасы ди. Безгә бик зур фазилат, мөмкинчелек, безнең бөтенебезнең нир хаҗаты бар. Шулай бит? Кемдер җәннәткә керәсе килә, кемнеңдер бай буласы килә, кемнеңдер сәламәт буласы килә, кемнеңдер өйләнәсе килә, кемнеңдер кияүгә чыгасы килә, кемнеңдер эшкә урнашасы килә, кемнеңдер бала кирәк. Шулай бит? Безнең мөмкинчелек бар, ураза тотканда безнең шундый зур мөмкинчелек бар, шушы дуабызга җавап. Икенчесе инде имам адил, гадел булган идарәче. Һәм өченчесе инде мазлум, бер кешегә зулымлык кылдылар икән, ул кеше дуа кылып куйды икән, аның шулай ук инде дугасы кабул була.
Һәм инде садака бирү, шулай ук ураза тотучының бер күркәм сыйфаты, әгәр дә ул күп итеп садакалар бирсә, ифтар мәҗлесләре ясаса, чөнки Пәйгамбәр саллаллаху юмарт кеше иде, әмма аның юмартлыгы шушы Рамазан айында тагын да арта иде ди. Һәм менә шуңа да инде тагын бер нәрсә, шушы тоткан уразаларыбызның кадерен белергә кирәк. Бу шулай ук бик зур нигъмәт. Менә күпме кеше шушы зур фазилаттан мәхрум, кемдер сәламәтлек аркасында тота алмый, кемгәдер Аллаһ Тәгалә шундый аңлау дәрәҗәсе бирмәгән, шушы уразаның кадерен белми, ашап эчеп йөри, күңел ачып, аңламый да ул аны. Шулай бит? Күршеләр, туганнар арасында бар шундыйлар бит инде. Вообще кирәк дип тә уйламый, әмма Аллаһ Тәгалә сиңа хәерлек тели, биргән шундый мөмкинчелек шушы ураза тоттыра. Әлхәмдүлилләһ, шатланырга кирәк. Кемдер инде гомумән Рамазан айына ирешмәде, Аллаһ хузурына күчте. Безгә Аллаһ тагын бирде мөмкинчелек, шушындый зур әҗергә лаек булырга, тагын да безгә мөмкинчелек бирде җәннәткә керергә, җәннәткә омтылырга, шушы ураза тотып, изгелекләр кылып, моның инде кадерен белергә кирәк. Аллаһка шөкер итәргә кирәк. Әлхәмдүлилләһ, шундый зур гыйбадәткә ирештердең безне дип. Шуңа да гафил булмыйча тырышсак идек, менә шушы әдәпләрне үзебездә булдырып, гөнаһлардан тыелып, шушы Аллаһ Тәгалә чакырган, өндәгән гыйбадәтләрне эшләп, гыйбадәтләрне башкарып, һәм инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, шу ураза тоткан сәбәп аркасында район ишекләренә, аерым ишекләрдән җәннәтләргә керергә. Һәм инде бүгенге ыгызлы вакытта да Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, менә илләребез, торган җирләребез һәр вакытта да менә шушындый имин булсын, тыныч булсын, ачлыктан Аллаһ Тәгалә сакласын дип. Һәм иң мөһиме, Аллаһ Тәгалә безне шушы иманнан, күңел тынычлыгыннан аермасын. Аллаһ Субханаһу Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын, һәм шушы эшләгән изгелекләребезне кыямәт көндә күрергә, шатланышырга насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.